Каля алейхиссалату вассалам, Ла тагата ли махлюкин фи мәгъсиятил халики. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Барлыкка китерүчегә, ягъни Аллаһка, буйсынмауда махлюкка буйсыну юк. Ничек аңларга моны? Барлыкка китерүче кем ул? Аллаһ. Ә махлюк Аллаһның барлык махлюклары. Бар, һәм барлыкка китерүчегә, китерүчегә, ягъни Аллаһка буйсынмауда Аллаһның махлюкларына буйсыну юк. Мисал. Хәзер аңларсыз. Беренче мисал итеп китерәбез патшаны. Патша, президент, кем генә булмасын, мөселман патша. Әгәр дә мөселман патша икән, әлбәттә инде мөселманнар аңа буйсынырга тиешләр. Ни генә әмер итмәсен, алар аңа буйсынырга тиеш, бары тик буйсынмыйлар нәрсәдә? Гөнаһта. Әгәр дә патша әмер итә икән, гөнаһ эшләргә. Ә Аллаһ гөнаһны яратмый. Аллаһ гөнаһ эшләргә кушмый. Без патшага буйсынабызмы? Юк. Без патшага буйсынмыйбыз, чөнки ул безгә Аллаһка буйсынмауны әмер итә. Аңладыгызмы? Аңладыгызмы? Шулай ук мисал, мисал итеп китерергә була әти-әнине. Барыбыз да белә, балалар әти-әниләренә буйсынырга тиеш. Әти-әни әмер итә икән, балалар әти-әниләренә буйсыналар. Әгәр дә буйсынмыйлар, буйсынмыйлар икән, алар үзләренә гөнаһ алалар. Ләкин әгәр әти-әни гөнаһ әмер итә икән, әлбәттә, гөнаһта буйсыну юк. Гөнаһта буйсыну юк. Я инде Аллаһ кушкан берәр әмерне калдырырга э, әмер итәләр икән. Я инде Аллаһ тыйган нәрсәне эшләргә әмер итәләр икән. Бу әйберләрдә буйсыну юк. Мисал, мәсәлән, әти кеше үзенең малаен җибәрә кибеткә, әйтә, бар миңа тәмәке алып кайт дип. Тәмәке тарту гөнаһ. Бу эштә бу малай аңа буйсынырга тиешме? Юк, ул аңа буйсынмый. Чөнки ул аңа гөнаһ әмер итә. Һәм шулай мисал итеп китерергә була ир белән хатынны. Белгәнебезчә, хатын-кыз ир кешегә буйсынырга тиеш. Ир кеше ни генә әмер итмәсен, хатын-кыз буйсына. Әгәр буйсынмый икән, ул үзенә гөнаһ ала. Ләкин бу очракта да әгәр ир кеше гөнаһ әмер итә икән, мәсәлән, хатын-кыз хатын намаз укырга җыена. Намаз вакыты җитте. Ә ир аңа намаз укымаска куша. Бу эштә ул аңа буйсынамы? А? Юк, буйсынмый. Бу эштә дә ул аңа буйсынмый. Һәм шуңа күрә кем генә нинди генә кеше ни генә әмер итмәсен, әгәр бу әмердә Аллаһта буйсынмау бар икән, без аңа буйсынмыйбыз.